Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсиналга тоба кайбер темалар турында. Ишегалдан төзекләндерделәр, әмма чолалар теләгәнчә түгел. Зәп бистәсенең 16-нчы комплексында яшәүчеләр безнең Ишегалда программасыннан канәгать түгел. Йорт тирәсендә шүпчар җыештырырга кеше юк. ГЭС бистәсендә яшәүчеләр шүплеккә зарлана. Хәрәкәттә бәрәкәт, чолда Татарстан кроссы узды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 52 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чолда узган тәүлектә коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 13 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 26115 очрагы билгеле. Аларның 22721 терелгән, 7се узган тәүлектә. 9 сентябрьнан башкарма комитет җитәкчесе карары нигезендә балалар бакчаларына, мәктәпләргә, хастаханәләргә җылылык бирергә башладылар. Шәһәрнең барлык учреждениялары җылылык кабул итәргә әзер. Чолы ТЭЦында кышка 47 мең тонна мазут әзерләнгән. Идарә итү компаниялары ресурс бирүче оешмаларга халыкның бурычын киметү юнәлешендә дә максатчан эш алып бара. Ул узган ел белән чагыштырганда 92 миллион сумнан 66 миллион сумга калган. Шәһәр мэры Магдиев шәршәмбегә кадәр балалар бакчаларына, мәктәпләргә, социаль-мәдәни спорт объектларына җылы биреп бетерергә кушты. Төнлә 3-4 градусы җылы, яңгырлар көтелә. Шуңа күрә социаль объектларны җылы белән тәэмин иткәннән соң фатирларга да бирергә кирәк, чөнки кеше мәктәптә, эштән җылы фатирга кайтырга тиеш, диде мэр. Ишегалдан төзекләндерделәр, әмма чолалар теләгәнчә түгел. Безнең редакцияга Зәп бистәсенең 16-нчы комплексында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Безнең Ишегалда программасыннан соң йорт яны территориясе пычракта, ә гаражларга юл бөтенләй ябык. Проблеманы хәбәрчебез ачыкларга тырышты. 16-10 йорты янындагы ремонт эшләре төгәлләнгән. Инде халык яңа асфальт җәюгә, Ишегалдан парковка урыннары белән җиһазландыруга шат. Әмма актив файдалана торган гаражларга юлны кисүдән алар канәгать түгел. Берничә ел элек чаллар үз көчләре белән онда асфальт түшәгән. Ремонт эшләре вакытында участок казылган, хәзер монда тоташ пычрак. По плану наш двор нужно было делать. Они почему-то вон там затронули, гаражи многие убирали там. А потом, да, погреба затронули. И даже дорожку вот не сделали там, хотя чернозем перекопали. Как бы вы хотели, чтобы здесь стало? Ну как? Вот чтобы здесь вот была дорога, как и была. Пускай не асфальт, но хотя бы бетон, чтобы был. Или щебенка, или как вот. Ну, чтобы грязи не было. Гаражларга кирү юлына тыш бирдә яшәүчеләр йортлар янындагы яшел зонадан да канәгать түгел. Территорияда киселгән агачларның төпчекләре ямьсез булып күренеп тора. Төзүчеләр җирне теләсә ничек ташлаган һәм зур булмаган калкаулыклар барлыкка килгән. Яңгыр белән бергә пычрак асфальтка агып төшә дип зарлана чалалар. Безнең Ишегалда республика программасы вәкилләренә мөрәҗәгать иттек. Алар исә әлеге проблеманы хәл итүгә алынды. Лилия Гатсина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Йорт тирәсендә шүпчар җыештырырга кеше юк. Шундый проблема белән безнең редакцияга ГЭС бистәсендә яшәүче шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Алар сүзләренчә 8-нче комплекс тирәсе әкренләп шүплеккә әйләнеп бара. Толырак киләсе материалда. Һәр почмакта шешәләр аунап ята, кош-корт ризыклары, иске матраслар. Шүп үләне ярты метрдан да озынрак булып үскән. Унда 70 йорты өчен җаваплы шәһәрдәшебез Шан сугар. 8-15 һәм 8-27 йортлары яныннан еш йөрим. Күренеш бер дә уңай якка үзгәрми ди ул. Одно и то же каждый год. Вот некошенная трава, выросшая вот после кленов, вот поросль растет, она не срезается, не вырезается, она просто прорастает, и уже она стоит заборами. Меня не устраивает неухоженность территории. Неприятно проходить. И еще неизвестно, из-за какого куста кто выскочит. Подъезд тирәләрендә хәл ул кадәр куркыныч түгел. Алар идарә итү компаниясе карамагында. Вакытында җыештыралар. Әмма муниципаль территорияны караучы юк. Шүп көннән-көн өстәлә генә. Күрше йортта хәлләр бөтенләй куркыныч. Исерткеч эчемлекләр шешәләреннән тыш монда кемдер шалаш та ясап куйган. Әллә балалар уйнаган, әллә сукбайлар ияләшкән. Без шәһәр башкарма комитетына хат юлладык. Әлегә җавап юк. Әйтергә кирәк, узган елларда шәһәрдәшләр администрациядән территорияны җыештыртуга ирешкәннәр. Тик чисталык кына озак сакланмый. Шалулар әлеге проблеманы тулысынча хәл итүләренә өметләнә. Лилия Хабибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Айдар Мусин, яңалыклар.
Аларның һәр көне юлда узам. Ел фасылы үзгәрешләрен алар тәрәзәдән күзәтеп бара. Сүз машинада сәяхәт итүче гаилә турында. Екатеринбургтан килгән үзенчәлекле кунаклар белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Михайловлар гаиләсе зур. 3 балалары бар, эт песим. Инде айдан артыгалар бөтенесе бергә автоюртта яшиләр. Шул вакыт эчендә күп кенә шәһәрләрдә булырга өлгергәннәр. Берничә көнгә Шаллыга да тукталганнар. Люди очень доброжелательны. Вот ни в одном еще городе, мне кажется, ни одного отрицательного комментария в нашу сторону вообще не было с набережных Челн. Все, наоборот, вообще там поддерживали, реально в гости звали, писали, что-то надо. В общем, очень доброжелательные люди, мы даже как бы не ожидали. Автоюрт сатып алу хакында Михайловлар гаиләсе 2 еллап уйлаганнар. Ниһаять, Екатеринбургтагы фатирларын сатып, Ford Transit сатып алганнар. Машинада 6 йоклау урыны, ашхана, бәдрәф, душ бар. Яшәү өчен барлык уңайлыклар да булдырылган. Дөрес, машинада кысанрак та булгалый. Әмма иң мөһиме күңелсез түгел ди сәяхәтчеләр. Дети и животные вообще не подводят, все нормально, всю дорогу переносят. Но стараемся, конечно, чаще останавливаться, делать прогулки, чтобы это не так утомительно было. Суны шәһәрләрдә туктап алалар. Энергия машина түбәсендәге кояш панельләре аша булдырыла. Машина эшен исә газ мише белән җылыталар. Там печка стоит с газовым бойлером, она, соответственно, нагревает и воду, и нагревает помещение. То есть здесь везде есть воздуховоды. Это все заводская сборка. Соответственно, дом строился в Германии. Мондый машина ярдәмендә җирнең теләсе кайсы почмагына курыкмыйча барып була ди сәяхәтчеләр. Дөрес, юлда машинаның ватылып калуы да ихтимал. Мондый автоюртлар әле илебездә популяр түгел. Вроде машина нормальная, ты начинаешь ее эксплуатировать, и вылезают всякие моменты в виде там насос перестал работать, там отопитель то греет, то не греет. Ну, вот эти всякие моменты бытовые. Татьяна белән Алексей Михайловлар икесе дә интернет аша эшлиләр. Шуңа күрә сәяхәткә киртә юк. Өлкән улларына 7 яшь. Быел 1-нче сыйныфка укырга кергән. Белемне ул мәктәптә түгел, өйдә ала. Тебе нравится путешествовать? Ну да. Только если не всегда ехать, а то меня это немножко раздражает. То, что никуда не ходить и просто ехать. Даже прыгать нельзя. Хәзер сәяхәтчеләр киләсе маршрутлары хакында уйлыйлар. Кышны алар илнең көньягында үткәрергә планлаштыра. Максатлары Россия гына түгел, бөтен дөнья буенча сәяхәт итү. Лилия Хәбибҗанова, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Хәрәкәттә бәрәкәт Шалда Татарстан кроссы узды. Быел ул 20-нче тапкыр үткәрелде. Әлеге чарада мәктәп укучыларыннан алып пенсионерларга кадәр теләгән һәркем катнаша алды. Иң кызыклы мизгелләр киләсе материалда. Көн кояшлы, күңелләр күтәренке. Спортчылар гадәттәгечә Лесная тукталышы янына җыелыштылар. Катнашырга теләүчеләр бик күп. Йөгереш сәгать 9-да башланып китте. Ну, начало года, поэтому тяжеловато немножко. А сами спортом давно занимаетесь? 8-й или 9-й год. Вот кросс нации, сколько вы сейчас пробежали? Сейчас я пробежала 2 километра, но я уже довольно-таки давно бегаю такие дистанции. Помимо кросс нации, наверное, еще в других мероприятиях участвуете? Ну, раньше на международных стартах пробовала как-то выступать, но в основном на республике. Само самочувствие в целом оно хорошее. Погода такая, лётная, беговая. И не холодно, и не жарко. Нормально, в общем-то. А вот вы первым пришли занимаетесь спортом? Да, конечно, легкой атлетикой. Быел кросс республикабызда 20-нче тапкыр уздырылды. Үзләрен сынарга яше дә, өлкәне дә килде. Первыми у нас стартовали сильнейшие спортсмены 2003 года и старше на дистанции 2 километра. После этого у нас стартовали ветераны и инвалиды. И сейчас у нас здесь 45 начнется массовка, то есть все желающие могут бежать в этих стартах. И в 11 часов у нас начинается соревнование среди спортивных школ для выявления сильнейших спортсменов. Татарстан кроссында 40 меңгә якын шәһәрдәшебез катнашты. Иң яхшыларын кубок, медаль һәм мактау кәгазьләре белән бүләкләделәр. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мен сезнең исегезгә төшерәм, коронавируска каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезнең һәм якыннарыбызның саклап чирне туктата алачакбыз. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Wow!
Вау! Такси Челны-Казань в городе. Комфортабельное такси с вашей остановки со скидкой 50 рублей при онлайн-оплате. 5 девяток единица, довезем вас до столицы. На производство требуется сборщик изделий, наладчик КПА, станочник, машинист экструдера, уборщик. Стабильная заработная плата, полный соцпакет. Телефон отдела кадров 46 53 11.